Саламатсыз, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада Отна ахырына кадәр Әлмәттә җылылык сезонына әзерлекне төгәлләргә планлаштыралар. Бу социаль объектларга гына түгел, торак йортларга да кагыла дип ассызыклады район башлыгы Тимур Нугуманов. Моңа ышануы кыен, ләкин бу мәктәп һәм монда балалар укый, ата-аналар чоң суга. Иммерсив спектакль, Венгриядан килгән режиссер, премьералар, яңа театр сезонында тамашачыларны нәрсә көтә? Әлмәттә 80-нче театр сезоны ачылды. Ул тамашачыларны күп яңалыклар белән гаҗәпләндерергә вәгъдә итә. Шуларның берсе яңа баш режиссер Сәрдар Тахировский җитәкчелегендәге иммерсив спектакль булачак. Аның төп үзенчәлеге артистларның аудитория белән үзара бәйләнеше. Мондый формат тамашачыларга күзәтеп утырырга гына түгел, турыдан-туры катнашучылар булырга да мөмкинлек бирә. Алар зал буйлап хәрәкәт итә, актерлар белән аралаша һәм сюжет үсешенә йогынты ясый алачак. Яңа сезонны режиссер Дмитрий Огородниковның Нечкәбил комедиясе ачып җибәрде. Монда мәхәббәт темасы күтәрелә һәм ул хискә бәйле корбаннар турында сөйли. Тамашаның үзенчәлеге үз героен уйнаган һәр актерның мәктәп тормышыннан шәхси тарихларын кертү булды. Кәрием, син аларны 20 ел күрмәдең. Тихоновка мәктәбендә уку балалар сәламәтлеге өчен куркыныч, укучыларның ата-аналары шулай дип саный. Бинаның түбәсеннән су үтә, шуңа күрә мәктәптә даими рәвештә дымлылык саклана. Кыш көне укучылар туңмас өчен дәресләрдә өске киемнән утырырга мәҗбүр. Уку сыйныфларыннан тыш анда башка оешмалар да эшли. Ата-аналар җирле депутат белән берлектә төрле инстанцияларга мөрәҗәгать иткәннәр, әмма әлегә проблема хәл ителмәгән. Бу ташландык бина түгел, гамәлдәге Тихоновка мәктәбе, тышкы кыяфәте әле иң куркынычы түгел. Ярым җимерек баскыч белем көнендә бер укучының кайфын шактый төшергән. 1 сентября первоклассница не дошла. 1 сентябрь көнне 1 сыйныф укучысы мәктәпкә барып җитә алмый. Бу таш өстендә ул таеп китә, таш әле дә урынында. Кыз ярты сәгать буе елап басып торды. 1 сентября. Эта девочка полчаса стояла и плакала. Бинаның тәрәзәләре агачтан, ата-аналар сүзләренчә, мәктәптә капиталь ремонт булмаган, авылда уку йорты моннан 25 ел элек барлыкка килә. Һәм кыш көне ул шул кадәр суына, балалар дәресләрдә хәтта өске киемнәрдә утырырга мәҗбүр булалар. Ләкин агач тәрәзәләр бөтен бинада да түгел, бер яктан заманча пластик тәрәзәләр күренә. Ул бүлмәне янгын сөндерүчеләр арендалый. Мәктәптә шулай ук психология, медицина, педагогика комиссиясе һәм авыл китапханәсе урнашкан. Аның хезмәткәрләре стеналар буйлап шуышкан күгәреккә күнеккәннәр инде. В 2020 году мне пришлось самому. 2020 елда түбә берәрсенең башына төшмәсен өчен миңа үземә анда менеп ремонтларга туры килде. Хәзер мин тулы бер плитә ишелеп төшәр дип куркам. Ата-аналар 1 ел гына чаң сукмый, алар белән бергә балаларның коры һәм җылы мәктәптә уку хукукы өчен депутат Андрей Лукин да көрәшә. Күп тапкырлар алар төрле инстанцияларга хат яздылар, хәтта уңай җаваплар да алганнар. Мы обращались по этому вопросу к главе муниципального района. Без бу мәсьәлә буенча район башлыгына республика рәисенә мөрәҗәгать иттек. Без мәктәпнең республика капиталь ремонт программасына кертелүе турында уңай җаваплар алдык. Монда бюджеттан финанслау 20 миллион сум һәм 2024 елга бюджет финанславы 80 миллион сум булган федераль программага кертелгән. Мәгариф идарәсендә ата-аналарга мәктәп киләсе елга капиталь ремонт программасына эләккән, башкарма комитетта түбәне ремонтлауга аукцион узган дип хәбәр иттеләр. Һәм киләсе атнадан подрядчы эшкә керешергә тиеш. Ата-аналар инде быел ук балалар өске киемнәрдән түгел, мәктәп формасында укырлар дип өметләнәләр. Югалып торган 11 яшьлек мәктәп укучысы Варварага психологик ярдәм күрсәтәчәкләр. Бу хакта баланың әнисе хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, кыз мәктәптән соң өенә кайтмаган иде. Аны эзләргә 100дән артык әлмәтле чыкты. Алар бөтен шәһәрне карап чыктылар. Кызны иртән шәһәр паркында очраклы үтеп баручылар таба.
Аның түнні подъезда үткәргәнлеге билгеле булды. Ни өчен өйдән качканлыгы әлегә ачыкланмаган. Варяны вакытлыча тәрбияләргә алып киткәннәр, чөнки бу аның өйдән югалуының беренче очрагы гына түгел. Әни кеше бала белән психологлар эшләячәге турында хәбәр итте һәм тиздән ул өенә кайтачагына өметләнә. Хатын-кыз шулай ук битараф булмаганнарга авыр вакытта гаиләгә ярдәм иткәннәре өчен рәхмәт белдерде. Жылыту сезонына максималь әзерлекне тәэмин итүне хезмәтләргә район башлыгы Тимур Нугуманов йөкләде. Ул бу мәсьәләне шәһәр активы киңәшмәсендә күтәрде. Нугуманов социаль объектларның һәм торак йортларның җылылык бирүдә кыенлыклар туарга мөмкин булган адресларын төгәл анализларга кушты. Атна ахырына кадәр эш тамамланырга тиеш дип ассызыклады район башлыгы. Балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе башлыгы вазифасына Ксения Амирханованы билгеләделәр. Элегрәк ул идарә составына керә торган яшьләргә ярдәм итү үзәге директоры иде. Шулай ук Татарстан почтасы идарәсенең Әлмәт районара почтамты начальнигы башлыгы итеп Вадим Куклин билгеләнде. 4 ел элек ул Бөгелмә районара почтамтын җитәкләгән. Әлмәт районы башлыгының элеккеге урынбасары рәсми рәвештә үз вәкаләтләрен калдырды. Марат Гырфанов Лениногорск районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы итеп билгеләнде. Әлмәт районының чираттан тыш сессиясендә ул администрация командасына уртак эшләре өчен рәхмәтен белдерде. Тимур Нугуманов Марат Гырфановны Әлмәт муниципаль районының мактау билгесе белән бүләкләде. Почетным знаком Альметьевского муниципального района за заслуги награждается Гырфанов Марат Милевич, ранее работавший заместителем главы Альметьевского муниципального района. Ознакайлылар махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар ярдәм җибәрделәр. Бу юлы ознакайлылар хәрбиләргә кием салымнар, медикаментлар, азык-төлек, тепловизорлар, квадрокоптерлар җибәрделәр. Барлыгы 6 тонна. Икенче Нива автомобиле дә юлга чыкты. Аны биредә яшәүче Фәнис Муртазин тапшырды. Ознакай районы укучылары һәм мәгариф системасы хезмәткәрләре дә зур өлеш кертте. Районнан шулай ук 2 госпитальгә, мәктәп укучыларына һәм Макеевка халкына ярдәм җибәрелде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.